Ahiret dərslləri bugün bizning jahannam, şulaymi? Jahannam ahillərine nindi g'azablar әзірленген. Biz şul temani açabız, ham bir necha dars jahannamda şunda qalabız. Nindi g'azablar demek. G'azabların türleri bulaşaq әлі. Jahannamda Allah Teala kafirlerge şunday qorqыныш g'azablar әзірлеген, ham ol g'azablar әлбәттә bir türlü генә булмый. Алар күп төрле була. Чөнки һәр bir кеше аның içinde küfрлек тә, явызлык та, мунафиклык та, һәм ул кылган җинаятләрдә төрлечә. Bütün кафир bir төрле буламы? Юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең һәр bir кешегә индивидуальный подход, чөнки Аллаһ гадил. Әгәр дә җәннәттә bütün кеше bir дәрәҗәдә булса, ул дөрес булмас иде. Чөнки кемдер хәерле, ә кемдер аннан да хәерлерәк, шулаймы? Ләкин җәннәт мәсьәләсендә ул әле шундый бәхәсләй бер, чөнки җәннәт беркем дә җәннәтлек эшли алмый дидек. Шуңа күрә нинди генә дәрәҗә бирсәләр дә, ул аңа ул кылган эшләрдән миллион тапкыр күбрәк бүләк итеп бирелгән. Ләкин җәһәннәм ул газап. Һәм бер кемгә дә кирәгеннән тыш артык газап бирергә ярамый. Аллаһ гадил. Һәм Аллаһ Тәгалә Кудси хадистә нәрсә диде? Инни харрамту зулма аля нәфси диде. Иң беренче мин золымлыкны үземә харам кылдым ди. Нәрсә ул золымлык? Несправедливость. Гадиллек һәм гадиллекнең киресе золымлык. Несправедливость. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бер генә бер имансызга да, кафиргә дә нинди генә ул анда явыз, кабахат, начар булмасын, ул аңа артыгын бирми. Тиешеннән артыгын бирми. Шуңа күрә җәһәннәмдә һәр кем газапны ала үзенең күфрлеге кадәр. Үзенең мунафик булса, мунафиклыгы кадәр. Әгәр дә ул кемнәргәдер явызлык кылган булса, менә шушы явызлыгы кадәр ул ала газапны. Шуңа күрә кешеләр төрле дәрәҗәдә. Ләкин ничек кенә җәһәннәмнең газабының төрлелеге турында сөйләмик, анда bütün кешегә дә шундый газап булачак. Һәм ул шул кадәр авыр булачак, җәһәннәм газабына сабыр итеп булмый. Дөньяда кеше сабыр итә. Дөньяда кеше нәрсәгәдер ияләшә. Кемнеңдер гомер буе баш авырта. Кемнеңдер гомер буе аркасы сызлый. Аягы кулы авырта. Кемдер гомер буе аппарат белән йөри. Кемдер гомер буе ач. Кемдер гомер буе жүнсез ират белән яши. Ир белән яши. Ул аңа сабыр итә. Ләкин җәһәннәмдә бер әйбергә дә сабыр итеп тә, ияләшеп тә булмый. Һәм кеше үзенә килгән газапны әз генә булса да киметеп булса, ул bütün әйберен бирер иде. Bütün нәрсәне бирер иде, шушы үзенә килгән газапны нәрсә бераз булса да киметер өчен. Менә шул хакта беренче генә аят. Әл-Имран 91. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина кафару ва мату ва хум куффар." Кемнәр Аллаһ Тәгаләгә күфрлек кылдылар һәм кафир булып үлделәр. Чөнки кемгә мәңгелек газап? Кем күфрлектә үлә. Кемдер күфрлектә яши, ләкин аннан тәүбәгә килә. Аллаһ Тәгаләгә иман китерә, аның күфрлеге бетә, ул җәннәткә китә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кемнәр күфрлек кылдылар һәм кафир булып үлделәр, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوْ افتدى بِهِ ди. Менә шушы күфрлектә үлгән кеше ди, шушы җир шары тулы алтын бирсә дә ди, чтобы откупить, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул аның бер кашан да кабул булмас иде. Менә аның бер алтын, шушы җир тулы алтын булса, ул аны беренчедән бирер иде. Уйлап та тормас иде. Әз генә булса да газапны киметер өчен. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди?
ул кабул булмас иде. Для того, чтобы откупиться, жир шары тулы бирсә дә, кабул булмас иде. Улаика лахум азабун алим, аларга да бик каты ачы газаплар әзерләнгән ди. Ва ма лахум мин насирин, һәм аларга бер кем дә ярдәм итә алмас ди. Бер кем дә ярдәм итә алмый. Бер нинди скорый помощь та килмей, бер кем килеп обезболивающий да бирмей, арадан бер фәрештә килеп тә мәле тизрәк сиңа обезболивающий эш андай бер юк. Фәрештәләр алар Аллаһка гына, аларда кызгану хисләре булмаячак. То есть у них не будет жалости, сострадания, таких чувств у них не будет. Чөнки ул җәһәннәм әһелләр, аларны газаплары кирәк. Менә бу булды Әл-Имран 91. Димәк, менә бу аят күрсәтә, жир тулы алтын булса да бирер иде, әз генә булса да газапны киметергән. Алга таба Маида 36. Инналлазина кафару лау анна лахум ма фил арди җами'ан ва мислаху ма'аху лияфтаду биhi min азаби яумил қиямати ма туқуббила минхум. Дөреслектә күфрлек кылучыларның ди. Менә аларның кулларында җирдә булган бүтән байлык булса да ди. Вот если бы они даже владели всеми богатствами земли ди, менә җирдә булган бүтән байлык алар кулында булса ди. Һәм тагын шуның кадәр өстәлсә ди, димәк 2 җир тулы байлык өстәлсә ди, һәм алар кыямәт көнендә шушы газапны киметү өчен шушы әйберләрен бирергә теләсәләр дә, Аллаһ алардан кабул итмәс ди. Юк, кабул итми бер ничектә. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә нәрсә ди? Яума ла янфау малу ва ла банун ди. Кыямәт көнендә ди, кешегә ярдәм итмәс аның җыйган малы да ди, үстергән балалары да ди. Бу дөньяда акча белән нидер эшләп була. Әйе, бу дөньяда кемнедер сатып алып була, кемдер газаптан кутылырга мөмкин инде, мәсәлән, төрмәдән кутыла. Кемдер хәтта мәсәлән авыруга акчасы булса, ниндидер дә Аллаһ рөхсәт иткән дәрәҗәдә яхшы табиб табып шифаны эзләргә мөмкин инде, әлбәттә шифа Аллаһтан гына. Әмма кыямәттә андай бер юк. Кыямәттә акча белән, байлык белән бер нәрсә эшләп булмый. Маида сүрәсе: "Ва лахум азабун алим", аларга каты газап булыр ди. Хадис. Бу хадис, субханалла, дөнья тормышының бер нәрсәгә дә, бер нинди дә кыйммәте булмаганны күрсәтә торган бик зур хадис бу. Бу хадисне кем аңлый, аңа бу тормышта бик күп әйбер үз урынына утыра. Менә ул күп нәрсәгә җавап табачак, әгәр дә ул бу хадисны аңласа. Бу Сахих Муслимда килә, Анас ибн Малик тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең әмере белән китерерләр дип бер кешене ди. Ул кешедән дә бай, ул кешедән дә зур нигъмәтләрдә яшәүче бүтән кеше булмас ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең менә бу дөньяви, материаль, шушы мал мөлкәтләре, нигъмәтләре аңа бирелгән кебек бүтән бер кемгә дә бирелмәгән. Бу инде иң бай, шушы байлыкта, рәхәтлектә, ризыкта йөзгән кеше инде. Ләкин бу кеше кафир булыр ди. Бу кеше кафир булыр ди. Ягъни Аллаһка шөкер итмәгән, Аллаһның нигъмәтләрен танымаган һәм башкалар. Фа юсбагу фин-нари сабгатун ди. Аны ди, менә шулай алып, фәрештәләр җәһәннәмгә шумдырып кына алырлар ди. Бер елга түгел, бер көнгә түгел, бер сәгатькә түгел, бер мизгел. Менә бер секундка аны Аллаһның әмере белән менә шулай кертеп кына алалар җәһәннәмгә. Шуннан соң фәрештәләр әйтерләр ди: "Хәл раайта хайран кат?" Синең ди үз гомереңдә берәр нигъмәт күргәнең булдымы дип сорарлар ди. Бу кешедән дә күп нигъмәт күргән юк бүтән.
Әдәмнән башлап, дөнья біткенші иң бай, иң көп ризықта, көп нигъмәттә яшәгән кеше бу. Ләкин иманы юк, кәфір. Менә шушы җәһәннәмгә бір секундка чумдырып алганнан соң аңа сорау бирәләр. Синең берәр нигъмәт, рәхәтлек күргәнең булдымы ди? Шуннан соң ул әйтә: "Ла валлаһи я Рабб" ди. Раббым ди, Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, гомеремдә бер яхшылык күргәнем булмады ди. Ул алдыймы? Алдамый. Ничек алдасын? Аллаһны алдыймы кыямәт көнендә? Нәрсә эшли? Оныткан. Он все забыл. Бу хадисны барыгыз аңладымы? Аңладым. Яшьрәкләр, татарчаны аңлыйсызмы? Вот представьте себе, человек, вот, он наслаждался так в жизни, что никто больше таких не было. Аллах дал ему столько богатств, столько даров, вот никого больше так не было. Он был самый-самый в богатствах, в дарах, но он был кафиром. И в судный день его просто на секунду, просто вот окунут в ад, потом вытащат и спросят: ты когда-нибудь какой-нибудь дар, благо, наслаждение видел? Нет, он скажет: нет. Клянусь Аллахом, Аллах белән ант итеп әйтәм, күрмәдем ди. Ул алдыймы Аллаһны? Ул чын күңелдән әйтә. Ни өчен шулай әйтә ул? Җәһәннәмне бер күзе белән күргәч, он забыл все, что было. Бу дөньядагы рәхәтләр, аның бу дөньяның ләззәтләре, бу дөньяның развлечениялары, бу дөньяның ризыклары, маллары, Мальдивалары, башкалары, все битте. Bir секундта ул аны на самом деле онытты. Ул бит Аллаһны алдамый. Ул бит әйтә: "Валлаһи ла Рабби". Раббым ант итеп әйтәм ди, күргәнем булмады ди. На самом деле ул шулай уйлый. Ул оныткан, все битте ул. Битте, бүтән ул аны искә алмый. Сез уйлап карагыз, җәһәннәмдә нәрсә булачак. Шуңа күрә шушы дөньяның рәхәтләре, дөньяның битәр ләззәтләре өчен адәм баласы гынаһка чума. Адәм баласы күфрлек кыла. Ләкин карагыз, җәһәннәмне bir секундка күргәннән соң ул бөтенесен оныта. Вот это есть ничтожная мирская жизнь. Битте. Бу беренче хадис. Икенчесе, Сахих Бухарида килә, Муслимда килә, шулай ук Анас ибн Малик әйтә. Кыямәт көнендә ди, Аллаһы Тәгалә ди җәһәннәмдә иң кичкенә газапны татыган кешегә сорау бирер ди. Менә карагыз, җәһәннәмдә бу кешегә иң җиңел газап. Ләкин бу җәһәннәм газабы. Чөнки без синең белән әйттек, анда бит 1000 төрле, миллион төрле дәрәҗә, миллиард төрле дәрәҗә булган кешеләр төрле. Һәрберсенә аерым газап. Ama Allah Teala soracak. "Lev enne leke ma fil ardı min şeyin akunte teftedi bihi." Eğer de менә ул бит инде җәһәннәмгә ни өчендер кергән, шулаймы? Без сезнең белән әйттек, ни сәбәпле кеше җәһәннәмгә керә дигән сорау бирдек без. Ни өчен кешеләр гөнаһлар кыла дидек? Күфрлек, төрле шик шубхатлар дидек, шахват дидек. Страсть. Человек не может победить свое большое я, своего большого я. Шулаймы? Әйе. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шушы иң кичкенә газаптагы кешегә сорау бирәчәк. Әгәр дә җирдә булган бөтен байлык синең кулыңда булса, син бирер идеңме ди? Менә шушы газабыңны киметер өчен ди. Карагыз, ул җирдәге бөтен байлыкны ала алмады, ләкин шушы җир байлыгын алам дип, җир рәхәтләрен алам дип, ул нишләде? Җәһәннәмгә китте. Ул иманнан күфрлеккә китте. Итагаттан гынаһка чумды. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә җирдә булган бөтен әйберне сиңа бирсәм, бөтен нигъмәтләрне, бөтен байлыкларны, шуны бирер идеңме ди, бу газаптан котылыр өчен? Шуннан соң әйтә, әйе Раббым, бирер идем. Бирер иде. Какой монда дөнья, нинди акча, нинди байлык, бөтенесен бирер иде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ә бит мин синнән бу кадәр сорамаган идем ди.
Я же у тебя столько не просил, дей. Аллах Тағала кімгәдір айтты, міне байлығыңны ал, 2,5%. Елға бір зәкәтіңе бер дейді. Шой ма? Көп му ол? Юқтағын бермейлер бит зәкәт. Әгер де бүтін байлар 100% болған ақшаларының, байлықларының 97,5%-ын үзләренә қалдырып, бары тек 2,5-40-тан бір өлішін генә, 39-анықы 40-тан бір өлішін генә бирсәләр, bu dünyada hayırçılar қалмас еді. Bu dünyada аш кішілер қалмас еді. Қазан байлары бүтінісі зәкәтлерін генә шығарсалар, міне 40 миллион ақшаның 1 миллионын генә бирсәләр, 39-ы қалып, дейме? Біз бүгін Қазанда аш кіші қалмас еді. Бүтін кіші тоқ болар еді. Ләкин нәрсе бирәсе келмей. Шуңа күрә Аллах Тағала айтты, бүтін дүния сенің қолыңда болса берер едім дей, берер едім дей. Ләкин Аллах нәрсе дей, мен бит сеннен ол қадар сұрамадым дей. Мен бит сеннен әзірәк сұрадым дей. Аллах Тағала нәрсе сұрады? Мен сеннен сұрадым дей, меңа бір кімні де теңләмә. Бір кімні де менің білән бір дәрежеге қойма деп айттым, меңа ширік қылма деп айттым дей. Сен дей, баш тарттың дей, һәм меңа ширік қылдың дей. Шуңа күрә дин, итағат юлы бізден недер сұрай? Сұрай ма, жоқ ма? Дин тұтырға, ғибадат қылырға, гынахлардан сақланырға нәрсәнедір биреге керек ме? Бермеші болмайынды, намаз оқисың, тахарат аласың, көш, вақытыңны бересің, сабыр етесің, іш вақытында тоқталасың, шулай ма? Әйе, зәкәтіңні төлейсің, башқа гынахлардан тыйыласың. Мәсәлән, ниндидер сеңа файдалы бір кібік көрінген калькуляторда бассаң, сәудә тұр, ләкин ол харам, сен кірмейсің аңа. Нәрсәңедір бересің, ләкин бит дүнияда болған бүтін әйбірні береге демей. Шулай ма? Все бүтін әйбіріңі бер демей. Ғұмумен, ислам, субханаллах, har bir әйбір, нәу бит ол, одна сороковайша, зәкәт, мәсәлән, үлгәш, мирас, түгел, васият, завещание қалдыру. Аларда бит бүтін әйбірде хикмет бар. Міне, бұл соңғы жымғаны тыңлағыз. Бик яқшы жымға болды. Алла рахмет етсін. Сәлимжан хазірет. Бардыр ол нейді. Ютубта бар ха бүтін әйбір. Анда даған ол Сағыт ибн Әби Ваққасның кетірді хадис. Өлгенде айтты бет, пейғамбарымызды шақырып, я Расулалла, өлем дей, тизден дей, менімде шул хатлық малларым бар дей, қалдырам, бисмилля дей. Пейғамбарымыз айтты, жоқ дейді, қалдырмайсың дейді. Ярар алайса, анда іштен екісін қалдырам, жоқ, қалдырмайсың дейді. Ол бет қалдырам дейді Аллахқа, динге. Шундан соң айтты, ярар яртысын қалдырам дейді, жоқ, яртысын да қалдырмайсың дейді. Шундан соң, ярар енді іштен бірілішін қалдырам алайса дейді. Қалғаны кімге? Балаларына, семьясына қала. Шылай ма? Мирас болып. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, ярар іштен бірілішін қалдыранса да көп әлі дейді. Дин бит біздің бүтін әйбіріміздің тартып алмай. 40 сомның 39 сомы сенеке. Біргіне сомы Аллахнықы сенеке түгілі, ол мұқтажларнықы, фақирлернікі. Хатта мәшітнікі де түгілі, ол мұқтажларға ғана берілі, зәкәт мәшітке берілмей. Міне шуңа күрә, әлхамдулилля, динібіз ғаділ, динібіз рахмат дини. Ләкин Аллах Тағала айта, меңа бит ол қадар керекмейді дей. Тігісі айта, бүтін дүния менің қолымда болса да беререйін дей. Меңа ол қадар керекмейді. Һәм міне кішіге зор ғазап, зор хасрет, зор қайғы келгеш, кішінің ақылы кете. Хатта bu dünyada da. Bu dünyada da kişi nindidir ağır kaygılar vaktinde kişinin başı işley mi? İşlemi. Mesela бар kişiler mesela tuğan öyle. O şaltırata o seni anlamay, o seni işitmey. Şakır anda vakitte biz ona söylemey bizde. Biz aytабыз, bir tuğanыңны bir, ha bütün evirini iştir. O bilmey nişetirganın әнисін, әнisi өлген, хатын өлген, ері өлген. Ол білмей нишетірген, аныға нишетірген. Шоң көрі тұрышабыз бүтін өйбірін ішләп береге. Чүнки ауыр вақытта, қайғылы вақытта, нәрсе, кіші нишлегенін білмей.
Әлі қай вақыт шуның біле файдаланып, банкларда келіп, тезгіне құл қойдыралар ерілгеш. Қатынға, қатын андан қарай все обязательства може беру на себя деп. Шуңа көрә кіші қайғылы вақытта аңлам. Сіз ойлап қарағыз, қиямет күнінде, жаһаннамда. Кішіде шундый ғазап болашақ, ол өзінің нишләгәнен білмейшек. Һәм шул вақытта ол үзенә килгән ғазапны әз генә булса да киметеп булса, ол дөньядағы бүтін байлықны түгел, бүтін яқын туғаннарын беріп жіберді. Он всех семьи откупился бы. Бүтінісін жаһаннамға тырый. Анасын да, атасын да, хатынын да яратқан, балаларын, міне, о бетіне көз алдына кетіріп болмай. Бұл дүнияда, мәселен, нинди хәлгә кешене төшерергә кирәк, когда ул үзенең баласын хәлак итеп, үзен саклый. Қиямәттә бу бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яwadдул муҗриму лау яфтади мин азаби яума изим бибани." Җәһәннәмдә гынахлы бәндә ди, қиямәт көнендә үзенә килгән газаптан котылырга теләр иде ди, үзенең балаларын биреп ди. Ва сахибатихи ва ахи, хатынын биреп ди, үзенең бер туганын биреп ди, үзенең неен, братын, сестрасын. Ва фасилатихи лати туви, ул үзенең ди нәсәбін берер иде ди. Аны үстергән нәсәп дигән сүз әти, әнни, әби, бабай, бүтін нәсәп, аның родословные, менә бүтінісін берер иде ди. Шушы газаптан құтылыр өчен ди. Ва ман фил арди җамиан thumma юнҗих ди. Һәм алай гына түгел, җирдә яшәгән бүтін кешене берер иде ди. Менә кешенең ситуациясы, халәте нинди қиямәт көнендә. Карагыз. Кешегә газап. Әгәр дә бу газапны җиңеләйтеп булса, кемнедер биреп, ул бүтінісін берер ди. Әнисен дә ата, фәрештәләр әйтсәләр, давай әтиеңе бир, әниеңе бир. Сиңа газап кимиячәк дисә, сразу бирәчәк. Даже уйламаячак та. Туктайын, бу минем әнием, бу минем әтием. Менә бу қиямәт. Шуңа күрә қиямәттә бер кеше дә икенче бер кешенең кайгысы булмаячак. Яума яфиррул мар'у мин ахи. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул көнне ди, кеше үзенең туганыннан баш тартыр ди. Ва уммихи ва абихти, әнисеннән баш тартыр ди, әтисеннән баш тартыр ди. Ва сахибатихи ва банихти, хатыныннан һәм баласыннан баш тартыр ди. Шуңа күрә қиямәтнең халәтен бу дөньяда аңлап булмый. Ул аңлап була торган әйбер түгел. Монда бит инде кеше, әйтик, мәсәлән, сугыш вакытында илен саклап, үзенең гомерен бирә. Шулай бит инде. Кемдер семьясын саклап гомерен бирә, динен саклап гомерен бирә. Мәсәлән, кемдер башка бер кешене коткарам дип үзүлә. Ул андай бар, ниләр, фидакарлык дип әйтәбез инде. Самопожертвование бар. Кыямәттә, әгәр дә бер кешегә килгән газапны әз генә киметәбез дисәләр, нәрсә? Битте. Бүтән кешене бирер иде. Бүтінісін жаһаннамға жибәрер иде, үзенең, чтобы спасти свою драгоценную шкуру. Менә бу жаһаннам. Менә бу қиямәт. Шуңа күрә қиямәттә булачак кешенең хәлен аңлау мөмкин түгел. Бу булды Мәғарич сүрәсе 11, 12, 13, 14, 15, 16 аятлар. Менә кайткач тәфсир укып карасак. Бу бик куркыныч халат. Алла сакласын. Жаһаннамдагы газапның төрләре. Әлбәттә, жаһаннамның баскычлары күп. Һәр баскычның үз дәрәҗәсендә газап. Шуңа күрә без сезнең белән әйттек, җәннәттә дәрәҗәләр дидек, исегездә булса, ә җаһаннамда нәрсә? Шул ук дәрәҗә сүзе к хәрефе белән. Дәрәкәләр белән дидек. Шулай бит. Шуңа күрә дәрәҗә ул җәннәт сүзе, ләкин дәрәҗә ул менү, үскә менгән сайын. Хәтта кайбер җирдә
жаһаннамның да дәрәҗә дип әйтелә. Дәрәкә ул асқа төшкән сайын. Шуңа күрә гарәп теле ул бик бай. Ул, страшно бай, кытышкыч бай. Шуңа күрә гарәп телендә һәрбер сүзнең, һәрбер мәгънәнең үз сүзе бар. Мәсәлән, бездә бит баскыч, менә торганда баскыч, төшә торганда баскыч, шулаймы? Дәрәҗә ул дәрәҗә. Гарәп телендә үскә менгән сайын дәрәҗә, аска төшкән сайын нәрсә? Дәрәкә. Дәрәкә дип атала. Шуңа күрә менә бу җәһәннәмнең дәрәкәләре бик күп. Һәр дәрәкәнең үз әйтик газабы, үз авырлыгы. Хадис килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җәһәннәм әһелләре турында аларны тасвирлап әйтә. Җәһәннәм әһелләренең ди кайберләренең ут тубыкка кадәр менер ди. Нәрсә ул тубык? Тубык ул шикылытка. Менә сөяк чыгып тора бит. Димәк, аның аяклары, ләкин ботларына менми инде, тизенә кадәр менми. Тубыгына кадәр ут менер ди. Башка берәүләрнең тизенә кадәр ут менер ди. Ягъни җәһәннәмдә кемдер басып торачак, газап. Тәненә юк, аягына була. Ләкин нинди газап хәзер ансында карыйбыз. Аякныкы отдельный. Кемнеңдер ут тубыгына кадәр була. Кемнеңдер ут тизенә кадәр булыр ди. Кемнеңдер ут биленә кадәр булыр ди. Кемнеңдер ут умыртка сөягенә кадәр булыр ди. До ключицы. Кемнеңдер ут муенына кадәр булыр ди. Димәк, кешенең көфрлегенә карап, кешенең гынахларына карап, әлбәттә җәһәннәмдә газап гадил рәвештә биреләчәк. Гадил. Сахих Бухарида килә, Нуъман ибн Башир дигән сахаби, Аллаһ аннан разый булсын, әйтә, сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Менә как раз хәзер без иң түбән иң җиңел газап кемгә булачак? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кыямәт көнендә ди газап иң җиңел, самое легкое наказание понесет тот раджулун аля ахмаси кадамейхи джамратан ди. Аңа ди аяк табыннарына, аның аяк табыннарына 2 күмер бирелер ди. 2 уголька. 2 күмер салырлар ди. Аяк табанына под ступнями дейме? Ләкин шушы аяк табаны белән 2 күмергә баскач ди, аның башындагы мие кайный башлар ди. Ничек кайный? Кама ягълил мирҗалу вал кумкум ди. Ничек итеп казанда су кайнап чыккан кебек, аның баш мие кайный башлар ди. Шуңа күрә бу җәһәннәм. Монда бу дөньяда кеше андый газапка сразу үлә, шулаймы? Җәһәннәмдә үлә алмый. Газап бара, битми. Кеше үлергә тели, ләкин үлем сорый, әмма үлә алмый. Менә бу беренче хадис булды. Икенчесе Муслим, шулай ук Нугман ибн Башир тапшыра. Кыямәт көнендә ди, иң җиңел газап җәһәннәмдә булыр шуңа ди, кемгә кидертерләр 2 сандали ди. 2 сандали, аяк киеме. Ул аяк киеменең кайышлары уттан булыр ди. Сандалинең ремешок бар бит инде, шулаймы? Менә шул кайышлары уттан булыр ди. Шул кайышның утыннан ди, аның казанда су кайнаган кебек баш мие кайнар ди. Һәм ул ди җәһәннәмдә миннән дә каты газап күргән кеше юктыр дип уйлар ди. Ләкин аннан да җиңел газап беркем дә күрмәгән булыр ди. То есть он подумает, что вот это самое страшное наказание, которое вот кто-либо понесет в судный день җәһәннәмдә. А на самом деле это будет самое легкое наказание. Шуңа күрә газаплар төрле булачак, төрле җәһәннәмдә. Шулай ук Сахих Муслимда килә. Абу Саид аль-Худри
тапшыра. Пәйғамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Инна адна ахлин нари азабан", қиямет күнінде ең жеңіл ғазапны алған кіші дей, аның аяғына кидіртірлер утлы аяқ киімдер дей. Утлы аяқ киімдер. Тегінде енді әйтті сандали аның қайышы уттан болыр дей. Амынсы утлы сандалилар дей. Яғли димағуху мин хараратина алейхи дей. Аның башындағы милері дей, шул аяқ киімнің іссісінен қайнап шығыр дей. Қайнап шығар. Бұл сахих Муслимда келе. Шулай ук Бухари Муслим риваятларында келе. Абу Саид аль-Худри тапшыра, Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям янында Абу Талиб нискалдылар. Кім ол Абу Талиб? Абу Талиб сүйіклі пейғамбарыбызның абысы. Гали ибн Абу Талибның әтисі. Абу Талиб ол пейғамбарыбызның әтисі Ғабдулланың бір туғаны иде, родной брат. Һәм білебіз, Абу Талиб ол мұсылман болып өлді ме, кәфір болып ма? Кәфір болып өлді. Әммә пейғамбарыбызның тұрмышында ең көп ярдәм еткен кәфір ол иде. Қарағыз, пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямны ол өз баласынан да көбірек қадірләп өстірді. Шулай ма? Сүйіклі пейғамбарыбызға тұрмышны үйретті. Оланың оқытушысы иде. Аннары соң сүйіклі пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям пейғамбар болғаннан соң оланы нишләде? Крышевать етті. Оланың крышысы иде. Қарағыз, Абу Талибның ақшасы да юғы. Әллә не? Но Абу Талиб авторитеті. Авторитет Құрайшыларда. Һәм Абу Талибқа келіп сұрадылар, бір племяннигіңі бізге деділер. Керек болса біз сеңа ең яқшы ұлларыбызны береміз, сеңа ұл болырлар деділер. Ләкин бір аны деділер, бермеді. Аңа тидіртмеді. Шулай бет Абу Талиб. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бик көп тырышты аны динге індерге. Шахадат кәлиме, хатта өлгенде аның қырында болып, ей абыйым дейді, ишхад, шахадат айт, қиямет күнінде мен сеңа жәннат сұрайшақмын дейді. Все, бітті, намаз оқырға уақыт жоқ. Ғибадат қылырға уақыты бітті. Все хаулә. Ләкин шахадат кәлимесі айтса мұсылман болып өлір. Екі шайтан, екі мүшрик басып тұрды. Сен нәрсе? Ата-бабабызның динін ташлайсың мұны, қиянат етесің мұны де. Әлбәттә, қалібі лайық түгіл еді исламға. Аның қалібі лайық түгіл, хотя ол біләйді, динні біләйді, диннің ғаділлігін біләйді, диннің яқшылығын біләйді. Шуан көре яқлады динні пейғамбарыбызны. Әммә Аллах хидаят бермеді. Кәфір болып өлді. Хатта Аллах Тағала Құр'анда нәрсе деді, аңа дұға қылмайсың деді. Шулай бет. Аңа дұға қылуына рұқсат етме, чөнки кәфір. Пейғамбарыбызға Абу Талибны еске алдылар. Шунда Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, бәлки деді, мин әлі аңа қиямет күнінде шафағатта бере алырмын деді. Ләкин нәрсе дә шафағат? Жаханнамнан шығарып жәннәткә кірте аламы оланы? Жоқ. Все, кәфір бітті. Кәфір бітті. Пейғамбар Аллах Тағала Құр'ан-ы Кәрімде нәрсе дейді? Әнә тишігіне дүя сыймаған кебек, алар кәфірлер жаханнамнан шықмаслар дейді. Әнә тишігіне дүяны сыйдырып бола ма? Ол мүмкін бір түгіл. Шының кебек кәфірлер жаханнамнан шықмайшақ, алар жәннәткә кірмейшақ. Ләкин Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? Бәлки дейді, минем шафағатым қиямет күнінде аңа ярдәм итәр ди. Һәм аны ди жаханнамның бик тирән булмаган урынына урнаштырырлар ди. Һәм жаханнамның уты ди аның тубыгына кадәр генә булыр ди. Ләкин шул тубыгына кадәр булган утта аның баш миен кайнатып чыгарыр ди. Бу күрсәтә нәрсә? Хатта кәфирләрдә төрле дәрәҗәдә. Монда мөселманнар турында вообще сүз бармый. Мөселманнар да газап күрә, ләкин алар кәфирләр кебек күрмәячәк. Әмма карагыз, кәфирләр дә, мәсәлән, Пәйгамбәребезнең нинди абыйлары, дәҗалары күфрлектә үлде.
әлі иңі, қайсы? Аның турында сүрәйіңді. Тәббәт, яда әби ләхәб, Әбу Ләхәб. Мәсәлән, Әбу Ләхәбнің яуызлығы, Әбу Ләхәбнің әшәкіліклері, хатта Пeyğəmbərimiz өзінің екі яратқан қызын кімге берген еді? Әбу Ләхәбнің ұлларына берген еді. Хатта Осман келіп сұрағаш, аңа да бермеген деп айтылы. Çünkü берді, абысының ұлларына берді, қызларын. Кімдер әлі? Бешлі қоям. Руқайы білән Умму Гүлсім. Пeyğəmbərimiz өзінің пейғамберлігін иғлан еткәшті, қайтты да ұлларын шақырып айтты. Шығарып атығыз қатынларыңызын деді. Peyğəmbərimizге нендей сюрприз болды. Екі қызын айырып қуып шығардылар. Peyğəmbərligin иғлан еткәш. Қайттылар. Шулай ма? Кім шатланды бикнық баңа? Кім шатланды Peyğəmbərimizdin қызын айырып жібергәш? Осман ибн Ғаффан. Ол бик яратайды. Һәм Аллаһ Тәғәлә аңа насип итте үйленергә. Әлі қуып шығармаса үйленмәс еді. Аннарысың, ол өлгәннән соң икенче қызын берді Peyğəmbər. Шул ике қызы да Османның хатыны булып өлділәр. Иншалла жәннәттә нәрсә? Османның хатыны булачаклар. Һәм ике қыз өлді бит инде Peyğəmbərimizdin, Руқайя белән Умму Гүлсім. Осман ибн Ғаффан бик қайғыда, ләкин Peyğəmbər шу қадар яратайды Османны. Османды үшінші қызым болса, мен сиңа ғана берер едім дей. Яғни, хәзер үшінші қызымда болса дей, күйеуде болмаған. Шуңа күрә Әбу Ләхәб белән Әбу Талиб бір бола алмыйлар, икесе дә кәфир булсалар да. Шуңа күрә Аллаһның ғәділлеге күренә һәрбер әйбердә. Җәһәннәмдә газап бирүдә дә без Аллаһның ғәділлеген күрәбез. Тагын бер дәлил шуңа. Мунафикларның хәле. Чөнки кем ул мунафик? Тыштан мөселман, эчтә кем? Шундый ук кәфир. Просто ул әле кәфир дип йөрми үзен, мин мөселман дип алдый. Шулаймы? Ан-Ниса сүрәсе. 145-нче аят. Иннал мунафиқина фид-даркил асфали минан-нар. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә мунафикларды җәһәннәмнең иң асқы дәрәкәсендә булырлар ди. Даркул асфал. Иң асқы дәрәкәсендә булырлар ди. Ягъни иң астында, төбендә, самый кызганында кемнәр була инде? Мунафиклар булачак. Менә бу күрсәтә шулай ук дәрәҗәләр. Шулай бит. Ва яума бу Ниса 145 булды. Гафир 46. Ва яума тaqумус саату адхилу ала фирауна ашаддал азаб. Қиямет көне җиткәч ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, Фиргаунны хаманың гаиләсен гаиләсе дигән сүз инде Еврот. Аның белән бергә кешеләрне үтергән, кешеләрне үзләренә табындырган Фиргаун, аның гаиләсен ди, әле Фиргаун. Тартыгыз иң каты газапка ди. Подвергните их самому жестокому наказанию ди. Менә бу да күрсәтә нәрсә? Фиргауннарга айрым газап әзерләнгән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Фиргаун һәм аның ярдәмчеләре үлгәч батып суда, диңгездә. Аллаһ Тәгалә әйтә, җирләр дә, күкләр дә еламадылар ди. Они не стали их оплакивать. Чөнки алар иң җөнсез кешеләр. Шуңа күрә әйтәләр бит инде, кешелек тарихында иң явыз, иң начар, иң кабахат кафир ул Фиргаун дип әйтәләр. Ләкин аның да хатыны иң изге хатын булып чыкты, шулаймы? Асия. Аллаһ аннан разы булсын. Монда инде китерергә була Нахл сүрәсе 88. Аллазина кафару ва садду ан сабилиллахи зиднахум азабан фауqa al-azabi bima kanu yufsidun. Кемнәр үзләре иман китермәделәр ди. Кафирлык кылдылар. Һәм башкаларны да туры юлдан тайпылдырып йөрделәр. Кафирлеккә чакырып башкаларны туры юлдан тайпылдырып йөрделәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, зиднахум азабан фауqa al-azab. Аларның ди
bulgan газапларның üstüne tağın газап isteyecek bizde. Şuna göre газап, tağın газап, tağın газап. Менә bular күрсәтә барысы да cehennemde әлбәттә кешеләр төрле дәрәҗәдә. Шуңа күрә Имам Әл-Куртуби шуның сүзе белән тәмамлыйбыз. Дәресне Куртуби тәфсире бар инде. Ул әйтә, менә bir küfürlük ol ayrıla ikinci küfürlükten di. Yani bütün küfürlük bir tügül. Aytalar bit, bütün kafirni bir tegençikler әле, bütünüsün bir kalıpka salırga yaram ediler. Şuay mı? Şuna göre küfürlükler alar türlü di. Kimdir haramga kirdi? Kimdir iman kitirmedi? İman kitirmedi. Elbette bar kişiler mesela alar prosto küfürlük kıldılar. Alar mesela kişi ötürmedi, Müslümanlarga tiymedi, prosto küfürlükte yaşadı, onun bir derecesi. Buldu kişiler, alar küfürlük kıldılar, ham İslamga karşı soğuştular. Müslümanlarga karşı soğuştular. Hakikatke karşı soğuştular. Elbette ikisi iki derecede bulaşacak. Şöyle mi? Derekede. Mesela buldu kişiler peygamberlerini ötürdüler. Allah Teala'nın peygamberi kişilerini cennetke şakıra, hakimdir barıp ötürdü şunu. Şöyle göre alarının şuşu nilerine qarab, jinayetlerine, günahlarına, küfürlüklerine, şiriklerine qarab, alarga gazap bulaşacak. Allah saklasın. İkinci derske devam etimiz gazapның türleri cehennemdeyin. Subhanakallahumma bihamdik, şehadu en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etûbü ileyk.